Внимание! Говорит Москва. Говорит Москва. Заявление советского правительства. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня, 22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну, атаковали наши границы во многих местах и подвергли бомбардировке города Житомир, Киев, Севастополь, Каунас и другие. Ел сайын 22 июньдә район үзәгендәге Дон монументы янында дәһшәтле бөек ватан сугышы елларында илебез азатлыгы өчен һәлак булган яугирләр искә алына. Хәтер һәм кайгы уртаклашу көне билгеләнә. Быел да ул традиция дәвам иттерелде. Митингка сугыш һәм тыл ветераннары, хәрби туганлык ветераннар җәмгыяте оешмасы вәкилләре, югары Яркәйдәге Тәлгат Рахманов исемендәге урта мәктәп, 1-нче гимназия базаларында оештырылган көндезге лагерьлардагы түбән сыйныф укучылары, район халкы катнашты. Чарада катнашучы муниципаль район хакимиятенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Рәмил Хәертдинов, район ветераннар советы рәисе Анатолий Романов, хәрби туганлык ветераннар җәмгыяте оешмасы рәисе урынбасары Әхләм Әхмәдишин үз чыгышларында сугыш башлануга 75 ел вакыт үтсә дә, безнең хәтерләрдә мәңге сакланачагын һәм тыныч тормыш, аяз күк йөзе бүләк иткәннәр өчен ветераннарга без мәңге рәхмәтле дигән сүзләр яңгыраттылар. От нашего района на защиту Отечества ушли более 10 тысяч человек. Из них более 5 тысяч человек остались вечно лежать на другой земле за нашу Родину. Сегодня в районе проживает всего 38 участников Великой Отечественной войны. Я просил бы всех поколения, чтобы мы относились к участникам вниманием, чтобы окружили их вниманием, чтобы они чувствовали, что мы о них заботимся. Әйе, сугыш кагылмаган, аның шауқыны тимәгән гаилә юктыр. Ямлы җәй көненең тәмле йокы вакытында, уйламаганда иртәнге сәгать 4тә сугыш башлануы, ул чир кешеләре хәтерләрендә мәңге сакланачак. Сугыш ветераны, бик күп орден медальләр белән бүләкләнүче Хәнәфи Агай Шәһәбуддинов сугыш башланган көнне, сугыштан соңгы авырлыкларны бүгенгедәй хәтерли. Бүген 22 июнь хәтер көне. Шушындай матур көнне бөтен дөньяны шашка каплаган, бөтен халык үлән пишән чабарга чыккан вакытта немец фашистлары бернинди хәбәрсез безнең границаны бозып кирип, беренче тапкыр пограничникларны, аннан соң шәһәрләрне бомбить итә башладылар. Бөек ватан сугышы башланды. Ул вакытта 16 республикада торган Советлар Союзы иле халыклары бердәм булып, бергә бер кул тотышып, немец фашистларына каршы сугыш башланды. Азат итү сугышы башланды. Әйе, мин гади гына бер кеше, алай данга менгән кеше түгел. Ну, юктан гына исән калган бөек ватан сугышының бер вәкиле. Бүгенге көндә самый соңгы буына, безгә хәзер 90 яшь. Без көннән-көн сирәкләнәбез. Әйе, хәзер аз гына калдык. Ну, алдагы көндә әйтәсем килә инде менә яңалык. Үлмәс полк барлыкка килде. Менә безнең дә алдагы көндә портретларын тотып, митингларда чыгарлар дип шунысы килә.
Сугышның ачысын төшесен татыган тыл ветераннары Фәния апа Гобайдуллина, Сәрия апа Софиуллина да истәлекләре белән уртаклашып, сугыш хатирәләренә нигезләнеп язган шигырьләрен укып ишеттерделәр. Жеңелмәде Совет армиясы, һөҗүм итте һәрбер фронтта. Азат итте шәһәр, авылларны, бөек җиңү белән таң атты. Сугыш ушагында кайнап кайткан яугирләр васият әйтәләр. Килер буын бер кайшан күрмәсен, кабатланмасын ул афатлар. Митингта катнашучылар бүген арабызда булмаган якташларыбызны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Мәңгелек ут янына тере чәчәкләр салдылар. Бергә җыелып истәлеккә фотога төштеләр. Чараны яшьләрне ял иттерү үзәге учреждениесе хезмәткәре Зилә Гайсина алып барды. Музыкаль яктан Камил Хасанов бизәде. Әйе, илебез тарихына кара хәрефләр белән язылган Бөек Ватан сугышының тәмамлануына 75 ел тулды. Шуңа да якты киләчәгебез, тыныч тормышыбыз өчен гомерләрен аямыйча көрәшкән яугирләребез алдында баш иеп рәхмәт әйтәбез. Аларның батырлыгы күңелләрдә мәңге сакланыр.